Türkiye baş қаласы Анкарада күндізгі сағат 1. Исәнмесез мөхтәрәм тыңлаучылар, бүген 2026 елның 2 июле пәнҗешәмбе сез турыдан-туры эфирда Türkiye Аваз радиосының татар телендәге тапшыруларын тыңлыйсыз. Безнең программа 16 метрлы кыска дулкынның 17615 кГц ешлыгыннан 42 дәрәҗә көнчыгыш юнәлешендәге Türksat 3A һәм Türksat 4A иярченнәре белән www.trdinle.com интернет адресы аша һәм кесә телефоннарының TRT Dinle тыңлау кушымтасыннан Вот Эст радио каналыннан тапшырыла. Бүгенге чыгарылышта соңгы хәбәрләрдән соң Төркия дөнья шәхесләре язмасын тәкъдим итәрбез. Соңгы хәбәрләр белән башлыйбыз. АКШ башы урынбасары Джеймс Дэвид Венс илбашы Дональд Трампның ачык билгеләнгән максат булмаганда Ирандагы хәрби операцияләрне яңадан башлау турында уйламавын әйтте. Мин журналистларга шандырып әйтә алам, илбашы безнең хәрбиләрне бик кирәк булмаганда кире җибәрмәячәк, диде Венс. Ул Иранның үзенең атом төш программасын торгызу яки сәүдә судноларына һөҗүм итү омтылышының Вашингтонның стратегиясен үзгәртәчәге турында кисәтте. Венс Дохада дәвам итүче сөйләшүләрнең уңышлы баруын раслады һәм администрациясенең яхшы ният белән сөйләшүләргә игътибар юнәлтүен өстәде. Русия Киевка ракета һәм кешесез һава аппаратлары белән һөҗүмнәр ясады. Украина илбашы Володимир Зеленскийның Мәскәүнең зур һөҗүмгә әзерләнүе турында кисәтүе бар иде. Украина гадәттән тыш хәлләр хезмәте үзенең социаль медиа аккаунтында Русиянең төнлә Киевка һава һөҗүме башлавын җиткерде. Белдерүдә зыян күргән районнарда эзләү-коткару операцияләре дәвам итүе әйтелгән. Анда шулай ук һөҗүм нәтиҗәсендә үлүчеләр саны 13-кә җитүе, гадәттән тыш хәлләр төркемнәренең 34 кешене коткаруы хәбәр ителә. Киев мэры Виталий Кличко да үзенең социаль медиа аккаунтында Киевтагы һөҗүмдә яраланган кешеләрнең саны 86-га җитүен белдерде. Иртәнге белдерүендә ул Русиянең Киевка һөҗүмнәренең төн уртасыннан башлануын әйтте. Кличко шәһәргә ракетлар һәм кораллы дроннар очыртылуын җиткерде, төрле районнардагы йортлар һәм биналар зыян күрүен билгеләп үтте. Русия саклану министрлыгы Украина режимының тыныч аскырмасына террорчы һөҗүмнәренә җавап итеп, Киевка зур һөҗүм башлауын җиткерде. Зеленский шәршәмбе көнне Дублинга сәфәрен әлеге Русия һөҗүме турында күзләү хәбәрләренә сылтап кыскартты. Венесуэлада якынча 2300 кеше үлгән, 2 көчле җир тетрәүдән соң бер атна үтте һәм исән калганнарны табу өмете кими бара. Афаттан котылганнарның күбесе җитди азык-төлек кытлыгы белән очраша. Венесуэла Милли шурасы җитәкчесе Хорхе Родригес якынча 13 мең кешенең йорт-җирсез калуын белдерде. Берләшкән Милләтләр оешмасы 50 мең кеше югалган дип исәпли. Халыкара миграция оешмасының Венесуэладагы миссиясе җитәкчесе Леопольджа хәл бик критик диде. Бөтендөнья азык-төлек программасы сишәмбе көнне Венесуэлада 3 ай дәвамында 500 мең кешене азык-төлек белән тәэмин итү өчен $50 миллион ярдәм сорап мөрәҗәгать итте. Илдә кичә кичке сәгать 6-дан башлап 7 көнлек матәм игълан ителде. Türkiye Авазы дулкыннарында соңгы хәбәрләр тыңлыйсыз. АКШның Огайо штатында фильмнардагы шикелле коточкыч хәл ачыкланды. Бер бүлмәдә бикләп тотылган 16 баланы коткардылар. Винтон округы шерифы Райан Кейн матбугат конференциясендә бер гаиләдән булган һәм яшь ярымнан 18 яшькә кадәрге 16 баланың кеше нәҗисләре белән тулы антисанитар мохиттә яшәвен белдерде. Кайбер балаларның сөйләшә алмавы, үсешендә проблема булган 18 яшьлек егетнең хәтта үз исемен дә иҗекләп әйтә алмавы җиткерелде. Шериф Кейн йорттагы шартларны җирәнгеч күренеш дип атады, хәтта терлекләр дә бу балаларга караганда яхшырак шартларда тотыла дип өстәде. Бу вакыйгадан соң балаларның әнисе, әтисе һәм 2 әби-бабасы кулга алынган. Огайо штатының баш прокуроры Энди Уилсон балаларның башка тикшерү кысаларында үткәрелгән тентү вакытында очраклы рәвештә табылуын җиткерде. Коткарылган балаларның 7се Колумбустагы хастаханәләргә озатылган, 2се ашыгыч ярдәм үзәкләренә боралак белән
җибәрелгән. Баш прокурор Уилсон авыр хәлдәге бер балага интубация ясалуын белдерде. Тикшерүчеләр гаиләнең соңгы 20 ел дәвамында Огайо буйлап даими күченеп йөрүен, шуның белән рәсми медицина һәм штат теркәүләреннән качып котылуын ачыклады. Гаиләдән башка беркем дә балаларның барлыгы турында белмәгән, аларны хәтта мәктәпкә дә җибәрмәгәннәр. Шөбһәлеләрне балаларны яшерүдә профессионалларча эш иткән дип билгеләп үтелде. 1000 кешедән кимрәк халкы булган Хамден авылында яшәүчеләр әлеге өйдә балалар булуын белгәч бик гаҗәпләнгән. Күршеләре гаилә күченеп килгәннән бирле йорт тирәсендә балалар күрмәүләрен һәм бу тирәнең бик тыныч булуын әйтә. Прокуратура барлык балаларны вакытлыча дәүләт карамагына күчерү өчен хокукый эшчәнлек башлаган. Таиландның төньяк көнчыгышындагы Мукдахан провинциясендә 11 яшьлек малай идарә иткән йөк машинасы 8 Будда монахын бәрдереп үтерде. Мукдахан губернаторы Вораян Буранат әйтүенчә, бала хаҗга баручы 35 Будда монахы төркеменә йөк машинасы белән килеп бәрелгән. Бунарат 5 монахның вакыйга урынында үлүен, 3-сенең хастаханәдә җан бирүен, 14-нең әле дә дәвалануын белдерде. Җирле полиция баланың кулга алынуын һәм вакыйга буенча тикшерү дәвам итүен хәбәр итте. Израиль матбугат чаралары хәбәр итүенчә, илнең парламенты Кнессет азан тавышын көчәйткечләр аша трансляцияләүне тыюга юнәлтелгән канун проектын хуплаган. Җирле матбугат чаралары шәшәмбе көнне Кнессетның мәчет шау-шуы дип билгеләгән хәлгә каршы көчәйтү чараларын каткайландыру өчен канун өлгесен алдан укып хуплауын хәбәр итте. Хәбәрләргә караганда, документ 120 әгъзадан торган парламентта 50 тавыш хуплап һәм 36 тавыш каршы белән кабул ителгән. Азан тавышын көчәйткечләр аша бирүне тыю азанның гамәли максатына зыян китерәчәк, чөнки ул мөселманнарга мәчетләрдә укыла торган йола түгел, намаз вакытлары турында хәбәр итү өчен хезмәт итә. НХК каналы Япониянең икътисад, сәүдә һәм сәнәгать министрлыгына сылтама белән хәбәр иткәнчә, хөкүмәтнең ясалма акыл белән эшләүче роботларга кагылышлы стратегиясе игълан ителде. Аңа күрә, эшче көченең кимүенә каршы тору өчен 2040 елга кадәр 18 тармакта 10 миллион ясалма акыл белән эшләүче робот урнаштыру планлаштырыла. Роботлар кулланылачак 18 тармак арасында җитештерү, аскырманы төзекләндерү, сәламәтлек саклау, бәлә казаларга җавап бирү һәм саклану бар. Санак экранында гына түгел, физик дөньяда да эшли алырлык ясалма акыл төрләрен үстерүгә юнәлтелгән проектка 380 миллиард япон йены бүлеп биреләчәк. Дөньядагы иң борынгы гыйбадәтханә буларак билгеле һәм Төркиянең көньяк көнчыгышындагы Шанлыурфа провинциясендә урнашкан Göbekli Tepe ЮНЕСКО Бөтендөнья мирасы исемлегенә кертелгәннән бирле 8 ел эчендә 4,5 миллионга якын кунакны каршы алды. COVID-19 кизүе һәм төбәктәге табигый афәтләр аркасында аларның саны вакытлыча кимүгә карамастан, рәсми мәгълүматлар буенча 8 ел эчендә бу урынга 4 миллион 409 мең 590 кеше килгән. Шанлыурфа туризмны үстерү берләшмәсе башлыгы Мәхмәт Камил Төркмән ЮНЕСКОның Göbekli Tepe'не үз исемлегенә кертүенең халыкара туристларны җәлеп итүдә һәм аның глобаль абруен күтәрүдә мөһим роль уйнавын белдерде. Төркмән 2018 елдан бирле якынча 4,5 миллион кеше килүен билгеләп үтте, хәтта 2026 елның беренче яртысында да начар һава шартларына карамастан 320 меңнән артык турист килүен өстәде. Бу соңгы хәбәрләр иде. Төрки дөнья шәхесләре. Мактарам таушар, Төрки дөнья шәхесләре тавышы тезмәбезнең бүгенге чаралышында Төрки түрек төшенчә тарихының иң нык күперләреннән берсе Анар Ризаев темасына тукталып узарбыз. Халыкара мөнәсәбәтләр белгече фәннәр докторы Җәмил Дуач Ипекнең мәсьәлә турындагы аңлатмасын тәкъдим итәбез. Анар Ризаев бары тик Азәрбайҗан әдәбиятында гына түгел, хәзерге төрки фикер тарихында да иң нык шәхесләрнең берсе.
Оның тормыш тарихы язучының өзіне тоғры қолу һәм идеологик кысалар içinde универсаль тавыш булдыру көрәшенең иң саф мисалы. Мәдәният тәнкыйтьчесе һәм биограф буларак, анарның интеллектуаль юлын текшергәндә без әдәби шәхеснең генә түгел, хакыйкать сакчысының портретын күрәбез. Анар өчен 1938 елның 14 мартында ике оста шагыйрь Рәсүл Риза һәм Нигар Рәфи Бәйленең иң матур шигыре булып тууы зур бәхеттә җиңеп чыгарга тиешле гаять зур мираста иде. Ананың тормышындагы беренче зур бурылыш ноктасы гаилә иминлеге һәм шәхси амбициялар арасындагы нечкә сызыкта булды. Аның әтисе Рәсүл бәй улының позитив фәннәр өлкәсендә белгеч булуын, ягъни инженерлык яки медицина кебек төгәл һөнәр сайлавын тели. Бу инде ул өчен киңәш кенә түгел, сәяси давыллар арасында яшәп калу өчен рецепт була. Ләкин анар Азәрбайҗан дәүләт университетының филология факультетына укырга кереп, үз йөрәген тыңлый. Уңыш башкалар сезнең өчен сызган куркынычсыз гавайннарда түгел, шул давыллы диңгездә яшеренгән. Рәсүл бәйнең бу сайлау турындагы мәшһүр рациональ кисәтүе тарихка искәрмә буларак кирип калды. Позитив фәннәрнең бер тармагын сайлагыз. Махсус белем алмыйча журналист, язучы, тәрҗемәче, тарихчы һәм хәтта фәлсәфәче булып киткән кешеләр күп. Ләкин белем алмыйча инженер, табиб һәм мондый һөнәрләрдә эшләү мөмкин түгел. Анар мөмкин булмаганны сойлап, әдәбиятның өстәмә эш түгел, бар булу ысулы икәнен исбатлады. Аның 1952 елда 14 яшендә язылган пьесасы финанс яктан кыенлыклар кичергән Америка музыкаты турында сөйли. Бу аның яшь чагында ук идеологик шекләрне узып киткән универсаль карашының беренче дәлиле булды. Сталиннан соңгы чорда чәчәк аткан 60нчы еллар буыны Азәрбайҗан әдәбияты өчен яңа сулыш булды. Анар бу буынның иң нәфис вәкиле буларак режимга ачыктан-ачык каршы чыкмыйча, шул ук вакытта аның буйсынуына кермәүнең юлларын тапты. Аның уңышы әдәбиятның тыныч, ләкин тәэсирле көчен режимның шау-шулы шигырьләренә каршы куллануда иде. Аның үз сүзләре белән әйткәндә, алар инде партиягә мактау сүзләре язарга тиеш түгел, бу аларга идеологик буйсыну урында эстетик үз идарәчелек бирде. Бу буын милли кыйммәтләрне кешелек кыйммәтләре белән кушып, системаны эчтән үзгәрткән тавышсыз инкыйлабны башкарды. Язучы өчен иң зур сынау аның иҗатының вакыт сынауларына каршы туру кеше. Анар Ризаевның карьерасы янмаган битләрнең җиңүе. Аның 1958 елда язылган пропорция теориясе һәм гасап вөҗданы кебек әсәрләрендә ул вакыттагы сәяси климат өчен артык намуслы һәм артык куркыныч булган хакыйкатьләр бар иде. Бу текстлар 30 ел дәвамында киштәләрдә, тартмаларда һәм иң мөһиме язучының аңында көтте. Анар бәйсезлектән соңгы чорда үзенең бер генә хикәясен яки язмасын да яндырырга, үзгәртергә яки гафу үтенергә туры килмәгән сирәк язучыларның берсе. Аның хакыйкатькә түземлелек белән омтылуы, сәяси җилләрнең вакытлыча булуы алдында әдәби бөтенлекне ничек сакларга кирәклеген күрсәтүче зур дәрес. Популяр булганны түгел, чынбарлыкны язу, хәтта 30 елдан соң да үз иҗатыңа саф вөҗдан белән карарга мөмкинлек бирә. Аның фәлсәфи югары ноктасы һичшиксез аның Ак порт һәм 5 катлы йортның 6нчы каты әсәрләре. Ул биредә төзегән метафорик структура, әдәби уйлап табугына түгел, ирек манифесты. 5 катлы корылыш структура совет типологиясын, бертөрлелекне һәм җәмгыятьнең шәхескә куйган шикләрен күрсәтә.
6-нчы кат ise физик яктан булмаган, әмма рухи һәм интеллектуаль буларак төзелүе зор шушы азатлык ирек майданы. Анар Ризаев Төрки дөньяның мәдәни интеграциясына карата утопик түгеле, реалистик, чынлыкчы күзаллаучы иде. Бу күзаллаудың интеллектуаль штабы 1968 елдан 1987 елга кадәр редакцияләгән һәм аның синонимына әйләнгән Гобустан сәнгать журналы иде. Монда Анар тел өчен көрәш алып барды. Телләрнең гомогенизациясына каршы чыкты. Шул ук вакытта бәйләнеш теле, аралашу теле кирәклеген яклады. Казакча «Йылдыз», Азәрбайҗан төркчәсендә «Улдыз» һәм Төркия төркчәсе белән «Йылдыз» үрнәкләрен биреп, бу сүзләрдә булганы кебек, телләрнең үз борынгы байлыкларын саклау зарурлыгына басым ясады. Фақат төрки халыкларның үзара урысча урынына төркчәне Төркия төркчәсен ортак аралашу теле буларак куллану кирәклеген белдереп, мәдәни бердәмлек формуласын тәкъдим итте. Ул да булса, төрлектә бердәмлек. Үзенең романнары, сценарийлары һәм режиссерлыгы аша бик күп әсәрләр иҗат итте. Ләкин аның иң зур эше һичшиксез аның үз тормышы. 1990 елгы Кара гыйнвар канлы вакыйгаларыннан соң кичергән «Минем бөтен гомерем бетте» хисеннән алып, бәйсез Азәрбайҗанның мәдәни кануннарын формалаштырган дәүләт эшлеклесенә, Милли Мәҗлесен Мәдәният комиссиясе рәисенә кадәрге үткән юлы аның көчле җаваплылык хисен күрсәтә. Аның хикәясе, ул язган теләсә нинди фантастик романга караганда тагын да байрак һәм драматик. Анар безгә тышкы дөньяның барлык басыбына карамастан, үзебездә яшерен 6-нчы катлауны төзүнең мөмкинлек кенә түгел, кирәкле булуын өйрәтә. Мөхтәрәм таңчылар, халыкара мөнәсәбәтләр белгече, фәннәр докторы Җәмил Дуач Ипәкнең аңлатмасын тыңладыгыз. Киләсе тапшыруда күрешкәнгә кадәр исән имин булыгыз. Төрки дөнья шәхесләре. Мөхтәрәм тыңлаучылар, тапшыру ахырында көннең кайбер мөһим темаларын кыскача хәтерләтеп узабыз. АКШ баш урынбасары Венс Иранга каршы сугышны яңадан башламаячакларын белдерде. Израиль парламенты тавыш көчәйткечләрдән азан әйтүне тыю турындагы канун проектын хуплады. Киевка Русия һөҗүмнәрендә ким дигәндә 13 кеше һәлак булды, күп кеше яраланды. Венесуэлада җир тетрәүдән үлүчеләр саны 2300-гә якынлаша, азык-төлек җитмәү очраклары арта. АКШның Огайо штатында бер бүлмәдә бикләп тотылган 16 бала коткарылды. Төркиянең Göbekli-Tepe җирлегенә ЮНЕСКО исемлегенә кертелгәннән бирле 8 ел эчендә 4,5 миллионга якын зиярәтче килгән. Мөхтәрәм тыңлаучылар, Төркия Аваз радиосының татар телендәге тапшырулары шушының белән ахырына якынлашты. Әлегә без сезнең белән саубуллашабыз, эфирда киләсе очрашуга кадәр.